Бейік Ватан соғышында хәлак булучылар истәлеген саклаучы һәйкәл Чыты мәдәният йорты территориясендә урнашкан. Аның яны һәрдаим яшелләндерелеп торыла. Узган елда 9 майга утырткан чыршылар быел инде үсә төшкәннәр. Яннарында күптәннән утыртылган агачлар үсеп утыра. Кырганнарын кисеп торалар. Безгә кадәр менә 87 елда менә моны бер бабаң мәктәп балалары белән бу усак агачларын утырткан. Ул агачның һәрберсенә сугыш ветеранының исеме бирелгән булган. Аларның күбесе корды, кистеләр. Менә без аларны хәзер шулай биткәнгә яңартып барабыз. Безгә кадәр булган, менә шул традицияне саклап килеп, без дә шуны дәвам итеп, менә шулай истәлеккә безнең балаларга, ныкларга дип хәтердә калсын, унытмасыннар дип шушы агачларны утыртып калдырабыз. Бейек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан монда 75 чыршы утырттылар. Һәр агач яшь буынның хөрмәт һәм рәхмәт символы буларак. Хәтер бакчасы халыкара акциясендә теләге булган һәркем дә катнаша ала. Моны өйдән чыкмыйча да башкару мөмкин. Бакчалары булучылар яисә шәхси йорт белән яшәүчеләр үз территорияләрендә агач утыртып, сад памяти дома хэштегы белән фото сурәтләрен социаль челтәрдә урнаштыра алалар.